ярты ғасыр. Бер уйлап карасаң, бик күп ул. Икенче яктан караганда, алдағы юбилей аршыбыз сыман яшь хатын-кызлар бу тантананы каршылаганда бик аз да дип әйтеп була торгандыр. Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Саитова Минзилә Камил кызына 50 яшь тула. Алтын юбилее белән ихластан аны кызы Раилә, тормыш иптәше Радик, оныклары Амир, Рената, улы Раил, килене Гөлсинә, оныгы Алина котлыйлар. Әнкәебез безнең шын авыл баласы кызы. Аның яныннан, йомшак кулларыннан да икмәк исе килеп тора. Әни исе, икмәк исе, туган җир исе. Булар барысы да безне бала чакка алып кайтып кабат бәхетле итә. Уңган куллы әниебез озак еллар авылда колхозда хезмәт итте. Аш-суга уңган хуҗабикәне гаиләсендә дә, эшендә дә хөрмәт иттеләр. Безнең тыныч кына барган гомеребезне, бары ак кошларда гына була алган матур мәхәббәтләрен әти белән әниебезнең үлем афәте боза. Бик иртә без әтиебезне югалттык. Сары сагыштан саргайган әниебез бүген дә бу кайгысына ышанмаска тырыша. Безгә күрсәтмичә төннәрен мендәрләрне эшләтә. Ләкин без аны үз яныбызга алып, бар авырлыкларында оныттырырга тырышабыз. Моңа аның яраткан аныклары да нык ярдәм итә. Күңеле матур кешенең дуслары да күп була диләр. Монысы хак сүзләр. Чөнки әнкәебезнең шул кадәр күп тугрылыклы дуслары ки, кайчак үзебез дә аңа ак көнләше белән карыйбыз. Җир шарында иң җылы йөрәкле әни, бары тик ул гына бирә алган татлы назлы әбекәй ул безнең. Сөеклебез, бүген туган көнең белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, яңадан үзебезне балалар итеп сизергә мөмкинлек булыр. Бу исә без бәхетле булырбыз дигән сүз. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаям дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара, син бит яшь, матур, гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныкларың шат, шаян, исән һәм шук. Тагын ни кирәк инде бу җирдә? Шатлыкларың күп булсын, гаиләбезне кайгы-хәсрәтләр уратыбызсын. Әни дигән бөек исемеңне яклый алдың тормыш юлында. Бүген балаларың рәхмәт укый. Беләбез ни барын уеңда. Сиңа Раббым озын гомер бирсен, фәрештәләр үзе сакласын. Картлык көннәрендә бәлаларга тарырга газизыбыз язмасын. Синдәй әниләр туа 1000-гә. Язсын Ходаем 100-гә җитергә, 100-гә дә җитеп сөенеп яшәргә, безгә әнием дип сөенеп дәшәргә. Котлыйбыз сине туган көн белән, телибез бәхетле гомер бала оныкларың белән. Хөрмәтли сине бар күрше-күлән, яшә шатлыкта, гел бәхет белән. Хөрмәтле Минзилә Камиловна, юбилеегыз мөбарәк булсын, бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең
туган күнең белән кайнар кутулап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган күнең белән кайнар кутулап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә. Узак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган күнең белән кайнар кутулап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Туган күнең белән кайнар кутулап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Экраннар алдында әле озак утырып калырсыз дип өметләнәбез. Чөнки сезнең өчен Минзилә Камиловна бүген бәйрәм иртәсе оештырып, бар якыннарыгызда котлау сәламнәре юллыйлар. Алар арасыннан яңа Зимница авылыннан Газиз әниегез Рәйсә апа, апагыз Адилә, тормыш иптәше Рәшит, балалары Рамил һәм Гөлнара гаиләсе белән болай дип язып киткәннәр. Яраткан кызым, әкрен генә синең чәчләреңә дә шал төшә. Безгә инде ничек картаймаска дисең. Бүгенгедәй хәтерлим. Мәрхүмә әтиең белән урыны җәннәттә булсын, ничек сине зарыгып көткәнне. Әйе, син безнең көтеп алынган кадерле кызыбыз булып тудың. Син тугач тормышыбызга ям керде. Шул чактан алып бик күп вакыт узды. Үзеңнең дә балаларың үсеп җиттеләр. Ләкин син минем өчен һаман бала әле балакаем. Син бик җитди, иң рәхимле, иң кайгыртучаны. Ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыем син. Моның әҗер-савабын ике дөньяда да биләргә насыйп булсын. Рәхмәт оныкларыма да, мөмкинлек булган сайын сезне кунакка кайтарып, ярдәм итеп яшәгәннәре өчен. Кызым диеп, иртән күзем ачам. Балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барысын өлгердеме, ничек үтте диме төннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм. Без җыелдык сине котларга. Насып итсен иде баламныкы барсы әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып, имин яшә. Кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм, синең туган көнең. Мин бәхетле алар җиткәнгә. Кайчак шундый минутлар була. Шатлыгыңны да, моңсу чагыңны да уртаклаша алырдай кешене айырыша кирәксенәсең. Ул сине дөрес аңлый, үзе кебек яхшы белә, аңа барысын да сөйли аласың. Һәм ул сине җылы сүзләре белән тынычландыра ала, дип дәвам итә хатны Адилә апа. Без синең турында сөйлибез, кадерле сеңелем, сөекле апабыз. Һәм һәр вакытта да шундый эшкерсез, йомшак күңелле, ярдәмчел йөрәкле булып калуыңны телибез. Ак күңелле, саф күңелле якыныбыз. Син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек безгә бәхет нуры сибәсең. Иң кадерле, иң газиз син. Әткәм-әнкәм шикелле син. Һәр чак бәхет таратасың. Сеңелем җаным, сөеклем син. Әгәр килсә кешебездән, киң җиһанны кишәр идек.
Йылдызларны чәчәк итеп юлларыңа тезәр идек. Гадел дә син, мәрхәмәтле, безгә синең белән бик рәхәт. Мөнзиләбез, барысы өчен сиңа әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Синең күңелеңдә һәр чак җылылык, кирәк кадәр балалык һәм олылык, кирәк кадәр тыйнаклык һәм кыюлык, гамәлләрең безгә үрнәк булырлык. Хөрмәтле Мөнзилә Камиловна, якыннарыгызның җырларын бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Сиңә елмая, тәрәзәңнән каралы, туган көнең белән котлап, сиңә җыр яздым әле. Сүзләрен алдым былбылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым былбылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем, саклап кына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем, туган көнең белән котлап, сиңә җырлар җырлыймын. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем, туган көнең белән котлап, сиңә җырлар җырлыймын. Туган көнең белән котлап, гөлләмәләр бирсеннәр, теләкләрнең иң изгесен, гел сиңә теләсеннәр. Күкләрдән йолдыз сорадым, сибәргә юлларыңа, кояш нурын аяктысын, куштым мин җырларыма. Күкләрдән йолдыз сорадым, сибәргә юлларыңа, кояш нурын аяктысын, куштым мин җырларыма. Сүзләрен алдым былбылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Кем соң тагын сезнең юбилейда шатлана икән дип сорасагыз, анысы үз әтиәнигез сыман ук бик якын булган кайнана кайнатагыз. Нурбикә Фәтхиевна һәм Алиҗан Исмаилович. Кайын сеңлегез Надирә, балалары Ләйсән һәм Айгөл. Кадерле киленебез Мөнзилә. Сине килен дип әйтүебез дөрес булмас. Син гаиләдә үз кызыбыз сыман. Рәхмәт синең туры сүзле, ярдәмчел һәм һәр чак ачык шат булуыңа. Улыбыз Ринат белән сез безнең иң олы таянычыбыз идегез. Гел янәшәбездә булып һәр чак ярдәм иттегез. Алда да Раббым, безне онытмыйча, кунакка килеп китеп яшәсәгез иде. Киленебез диеп сине мактап телгә алабыз. Мөнзиләгә юбилейда бәхет теләп калабыз. Безнең белән озын-озак насыйп итсен яшәргә, балаларның киләчәген яктылыкка илтәргә. Бәйрәмеңә җырлар сайлап, озак итеп уйладык. Иң матурын аның тапкач шөкер сайлап туктадык. Кадерле Мөнзилә апабыз, син безнең бер туган апабыз сыман бик якын кешебез. Гомер буе безне каршы алып озатып, бер ахта чыгармыйча, туган йортыбызда килен булып яшәдең. 2 сыкланырлык балалар үстердең. Хәзер инде 4 яраткан оныңа сөекле әби булып яшисең. Кадерлебез, 50 яшьтә инде үз тормышыңа, үз гомереңә бәя бирә аласың. Син алдагы 5легә нык лаеклы кеше. Гомерең алда да бары 5ле билгесенә генә үтсен. Юбилейыңда сиңа ихластан саулык телибез. Балаларың шатландырып торсыннар. Без якыннарың белән ешрак күрешеп алда гомер итик. Җитештек алтын төслебез бик күркле юбилейга.
Ниләр генә теләк итеп сиңа икән салырга. Теләгебез безнең гади, алда гомерләр көтсен. 50-се генә түгел, ул 100 яшьлеге дә җитсен. Иң кадерле апакаем, сөекле бәгыркәем, көтсен сине бары шатлык, алда тик бәхеткәем. Үзең алтынга тиңәле, сабырлыгың көмештәй, яшә алда бары көлеп, нурлар шәшеп кояштай. Кадерле Минзилә Камиловна, кайнана кайнатагыз йыллаган җырны тапшыруыбызда яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Қалап тұрған ғұмыр мезгілі, мен дегенне күн десәгіз туған күн ол белгілі. Мен дегенне күн десәгіз туған күн ол белгілі. Туған күн ол бәйрәм күнілі, елда бір қабатлана, алғаны матор тіләклерден күңіллер қанаттана. Туған күн ол бәйрәм күнілі, елда бір қабатлана, алғаны матор тіләклерден күңіллер қанаттана. Әйтілген матур сөзләрнең кабул булуы кирәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенелә йөрәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенелә йөрәк. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Шулсын гомергә, мәхәббәтеңе белән шулай атлык янәшә бергә. Мәхәббәтеңе белән шулай атлык янәшә бергә. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Әле кайчан гына күрешеп, әнинең бәйрәмен каршыласак, гаиләбездә тагын бер юбилей килеп җитте. Бу юлы киленебез Минзилә Камил кызы Саитовага 50 яшь тулу дип башлаганнар үз котлау хатларын Тула өлкәсеннән апасы Кадрия, тормыш иптәше Хайдар, улы Илнар, кызы Эльвира гаиләсе белән. Кадерлебез безнең. Иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук бүген синең бәйрәмең икәнлеген исебезгә төшердек. Бу көн безнең һәммәбез белән дә көтеп алына торган. Чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тугансың. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче туганыбыз. Туган яңынан еракларда яшәсәң дә күңелең синең һәр чак анда. Синең өчен туган үскән җир изге булып санала. Без һәммәбез дә синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Матур киңәшләрең, якты теләкләрең өчен олы рәхмәт сиңа. Яшә кадерлебез бәхеткә күмелеп, көн сайын шатланып һәм көлеп. Яшә кадерлебез безне сагынып, без яшәрбез хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек килен җирдә юктыр. Бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип уфтанып, авыр син сулама. Гомерләрнең әле уртасы бит. Алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләр гүзәл хатыннарга алда бәхетләр, шатлыклар бар.
Кытлы булсын якыныбыз туган көнең. Бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә җиткерсен. Хөрмәтле Минзилә Камиловна, ихластан сезне гүзәл туган көнегез белән котлап, якыннарыгыздан музыкаль бүләк сезгә юллыйбыз. Бәйрәмнәрегез котлы булып, үзегез бәхеткә, шатлыкка төренеп яшәгез. Şeşkegeler yemlendirip gımarın. Tuğanım yurtuma koyga kırmasın, egerlep tursun ey tureng. Şaulabısın şeşkegeler yemlendirip gımarın. Şaulabısın şeşkegeler yemlendirip gımarın. Чираттагы кытлау хаты Кабат Минзилә Камиловна сезнең хөрмәткә. Бу юлы Саитовлар гаиләсе, Мәвлид Исмаилович, килендәшегез Зәкия, тормыш иптәше Камил, сеңлегез Асия, Римма, тормыш иптәше Фәнис, балалары Амина, Данис, Алмаз һәм Ләйсән кытлыйлар. Якыныбыз безнең. Менә синең гомер уртасында каршылаган бик матур бәйрәмең җитте. Тормыш көндәлегенә 5 куелды. Бу лаеклы билгеләр шиксез. Син бар хатын-кыз алдында булган максатларга ирешә алдың. Гаиләң матур, тормышың нык, балаларың тәртипле. Бәхет өчен тагын ниләр кирәк соң? Бүгенге күркле бәйрәмеңдә сиңа исәнлегеңнән аерылмыйча, гел бәхетле булып яшәвеңне телибез. Бел, син бу дөньяның бар яхшылыгына да лаеклы кеше. Тормышыңда төшенкелеккә бирешмә. Гел матур кәеф белән генә сиңа яшәргә насыйп әйләсен.
Мөнзиләбез гомере буе безнең иң беренче ярдәмчебез иде. Авыр чакларда да, шатлыкларда да ул беренчеләрдән булып килеп җитте. Без ике гаилә арасында гомере буе татулык булды. Бүген дә без һәр вакыт бергә. Алда да бу шулай булып калсын. Туганнарның ораларын чакырымнар санамый. Туганлыкның кадерләрен тик наданнар аңламый. Шөкер Алла, сез бар бездә. Күңел шуңа шатлана. Синең бәйрәмең көнендә йөрәкләр канатлана. Йоракларда булсак та без синең хөрмәткә диеп, матур котлаулар юллыйбыз, асыл күлмәкләр киеп. WhatsApp аша шалтыратып, бокалларны күтәрик. Онлайн гына булса да ул юбилейны үткәрик. Теләгебез Мөнзиләбез, сау-сәламәт яшәгез. Сез бит әле бигрәк яшьләр, яшеннәрдәй яшнәгез. Хөрмәтле Мөнзилә Камировна, алтын юбилеегыз мөбарәк булсын. Чираттагы җырны да кабул итеп алыгыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin Siyən yarın balaların Kireksina dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin Birge günler yemeli bir tabında aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin bəxtlərə